Каля алейхи салату вассалам. Салату духа, салатул әүвабин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте, духа намазы үкенүчеләрнең намазы, үкенүчеләрнең намазы. Духа намазының вакыты башлана кояш чыкканнан соң, иртә белән кояш чыкканнан соң, якынча 15-20 минут вакыт узгач. Ягъни кояш сөңге биеклегендә җирдән күтәрелгәч. Һәм духа намазының вакыты чыга кояш зәвәлгә җиткәнче, кояш зәвәлгә җиткәнче 15-20 минут кала. Ягъни өйлә намазы алдыннан. Духа намазының күләме ике рәкәгатьтән башлана. Иң кимендә кеше ике рәкәгать укырга тиеш. Һәм иң күбе кайбер галимнәр әйтә 8 рәкәгать ди. Ә кайбер галимнәр әйтә күпме укысаң да ярый ди. Күпме укысаң да ярый ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итте, кешедә 360 буын бар ди. Кешедә 360 буын бар. Һәм духа намазын уку, духа намазын уку. Шушы 360 буын өчен рәхмәт белдерү. Аллаһка рәхмәт белдерү. Аңладыгызмы? Димәк, кеше әгәр духа намазын укый икән, Аллаһка шушы буыннары өчен рәхмәт белдерә. Кешенең тәнендә нинди генә бәләкәй генә нокта булмасын, күзәнәк, бер күзәнәк, хәтта бар тик Аллаһ әмере белән генә яши. Бар тик Аллаһ әмере белән генә яши. Мин әйтмим күзләр һәм башкалар. Бәләкәй генә бер нокта кешенең тәнендә. Һәм иртәгә Аллаһ бу бәләкәй генә ноктага, бу бәләкәй генә күзәнәккә үләргә, ягъни эшләмәскә, ягъни үзенең вазифасын үтәмәскә куша икән, бу күзәнәк туктаячак. Һәм шулай ук башка кешенең әгъзалары, буыннары. Син бүген йөрисең, күрәсең, чабасың һәм башкасы, һәм башкасы бар тик Аллаһның рәхмәте белән. Без моның турында уйлап та бирмибез. Безгә бүгенге көндә бу нигъмәтләр, Аллаһның нигъмәтләре тиешле кебек. Тиеш булган шикелле. Кеше йоклый, иртәдән уяна, хәтта моның турында уйламый дагын. Нинди монда Аллаһка рәхмәт белдерү? Ул хәтта моның турында уйламый да, ул аңа тиеш кебек. Күбебез бүген сәламәтлек турында кайгыртабыз. Кеше нәрсә генә эшләми? Әллә кайларга бара, ниндидер китаплар укый, ниндидер гимнастикалар белән ниндидер гимнастикалар башкара. Табибларга бара. Әллә кемнәргә, әллә кемнәргә ниндидер табиб, ниндидер табиб бәләкәй генә бер агзас, агзасын төзәткәннән соң Аллаһның рәхмәте белән ул аңа хәтта өен бирергә әзер. Зур-зур күчтәнәчләр алып килә. Ә синең Аллаһ бу 360 буыныңны эшләтә. Син уйлап карадыңмы Аллаһка рәхмәт әйтергә? Син уйлап карадыңмы шу буыннарың өчен Аллаһка рәхмәт әйтергә? Иртәгә берәр агзаң, берәр буының туктаса, кем сиңа кайтара алыр аны? Әллә юкмы бүген зур-зур бай кешеләр тау-тау хәтле акчалары белән үзләренең тәннәренең сәламәтлекләрен кайтара алмыйлар. Аллаһ алганнан соң. Алар барлык байлыкларын бирәләр иде, ләкин кайтара алмыйлар. Шуңа күрә кызганычка каршы бүген безгә бу нигъмәт, бу нигъмәт, Аллаһның нигъмәте тиешле кебек, тиешле кебек. Хәтта бер буын эшләмәсә, хәтта бер буын эшләмәсә, нинди э, нинди кайгы. Ничек авыр кешегә. Ә бу 360 буын. Шуңа күрә башка хәдисләрдә килгәнчә, әгәр кеше духа намазын укый икән, духа намазын укый икән, ул шушы 360 буын өчен рәхмәт белдерә.